Бүген тапшыруга килгән котлау сәламебез Пенза өлкәсе Айымбура авылына юллана. Үзенең матур туган көнен Исянов Рушан Касим улы каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан аны абылары Расим һәм Рамил, апалары Алсу һәм Альбина, һәм кеше яраткан сеңлесе Әлфия, племянницалары Аиша һәм Самина, племяннигы Радик котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гаиләбездә 5-нче, бик көтеп алынган бала булып, безнең якыныбыз якты дөньяга аваз салган. Гади авыл егете булып үсеп, мәктәпне тәмамлап армия сафларына алынды. Кайтуынча, үз алдына эшләргә дип, илебез башкаласы Мәскәү шәһәренә китеп барды. Бүгенге көндә үз нәсебен үз кәсебе белән таба. Кадерле энебез, яраткан кешебез турында ниләр сөйләп китер идек соң? Рушаныбыз хакында бик тырыш, акыллы, олы йөрәкле, киң күңелле кеше дип әйтер идек. Яшь булуына карамастан, анарда төпле тәҗрибә, акыл тупланган. Аеруча ул туган авылын, туган ягын ярата. Эш белән ял итү арасында авылга кайткач яратып, йорт эшләре белән шөгыльләнә. Нәрсәгә генә алынмасын, аның барысы да хәленнән килә. Барча якыннарына карата ул бик игътибарлы, ихтирамлы кеше. Кәефең булмаса, үзенең җылы һәм кызыклы сүзләре белән күтәрә. Кирәк чакта шатлыкта да, кайгыда да беренче килеп җитә. Ярдәм кулында ул кызганны беребезгә дә. Без бер туганнары өчен ул җан юлдашыбыз да, таянышыбыз да, олы өметебез дә. Кадерлебез, менә инде 29-нчы кышны бергәләп каршы алабыз. Бүгенге матур туган көнең белән ихластан сине котлыйбыз. Алда эшеңдә уңышлар телибез. Йөргән юлларыңда сине фәрештәләр саклап йөртсеннәр. Янәшәңдә һәр вакыт ышанычлы дусларың гына булсын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәтләр сине уратып узсын. Рәхмәт сиңа, көн сайын шалтыратып хәлләр белешүеңә. Абыйны абый, апаны апа, сеңелне сеңел итеп күрә белгәнеңә. Өстәмә теләгебез, гомер юлыңда олы мәхәббәтеңне очратып, үз ояңны да кор. Без барыбыз да сиңа кирәк булганда ярдәм итәчәкбез, чөнки син безнең иң яраткан, иң кадерле эне абыебыз. Котлы булсын Рушан туган көнең. Күр әле син, нинди матурлык. Кышкы салкын көндә җиргә килү, ул үзе дә бер зур батырлык. Сиңа теләкләрне җыйган чакта, капчык белән салдык бәхетен. Бирсен Раббым гомер барышында иратларың олы бәхетен. Рәхмәт сиңа җиргә туган өчен, булган өчен безгә бер туган. Әле ярый әтиәниебез сине бүләк итеп бер туган. Исән сау бул, һич тә кайгы күрмә. Сөенечләр килсен өелеп, язсын алда мәхәббәтен табып, яшәүләре энем сөелеп. Хөрмәтле Рушан Касимович, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Үткәннәрен сагынам өзелеп, туган йортта туганнарың белән, туган йортта туганнарың белән, сөйләшәсе иде җан телеп, бергә үскән туганнар, хәлемне алар аңлый, тигаларга Язмышлар төрле язылган, урау юллары да бар, юлларыңны адашканы да, юлларыңны адашканы да, кулын суза туганнар, бергә үскән туганнар, хәлемне сыр сыя, үз туганың ят
бар тілегім. Құдай ғұмыр юлласын, бұрмалы болса да юллары, бұрмалы болса да юллары, үзме туған арасы.